Зур кеше бит инде. Кеше хәл белән без анда элемтәгә чыктык. Тотып булмый. Һаман зоопаркта йөри шунда. Әбриме Данир кайсысы? Әбридә бар, Данирда бар, Салават абыйда бар. Менә сиңа Салават абыйны танып белергә кирәк булачак алар арасыннан. Оригиналын табарга. Алар арасыннан. Кайсы Данир, кайсы Әбри, кайсы Салават абый икән, шуны әйтеп бирсәң, biz сиңа зур рәхмәт әйтәбез. Ярар. Бәлки бүләктә бирербез әле. Алай булса хәзер игътибар белән тыңлыйбыз. Әйдә, беренчесен тыңлап карыйк. Сине миңа язмагач, мин сиңа язмагач, ялгыз калган сандугачтай авыры бергә булмагач. Данир дөрестән Данир булды. Икенчесе. Талларга качты сандугач, мин эзлим менә. Әбриме? Әбри, ярар. Син әйбәтләп тыңла яма монда. Чөнки күп түгел, 4 генә алар. Сандугач керде күгелгә, жарламый түзим менә. Әбриме? Яхшы. Шираттагысы? Юк. Юлларыма каршы чыкма юк. Kullarımdan yalğız tutma tiksin. Danir. Yarar. Şirattagысы соңгы сыйнымынсын. Yaz kile kite, ömür şulay öte, uftanıma. Danir Галимулович. Дөрес. Барысына белдем. Салават абый безнең малайча түгелен телефонга җырлап отырмый ул. Таныдың, афәрин.